Безнең телерадио компания Русфонд Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Бүген ишетмәүче 9 яшьлек Настя Бердникованың авыру тарихы. Аның гаиләсе безгә 1 елга җитәрлек даруга акча җыюда ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Первый класс мы пошли радостные, все было нормально, но прошел месяц, второй, и потом уже, конечно, учителя начали мне говорить, что Настя меня не слышит. Настя Бердникова бик акыллы һәм кызыксынучан кыз. Белемгә һәр вакыт тартыла. 1 сентябрьне түземсезлек белән көткән. Баланың шөгыльләре күп төрле, рәсемнәр ясарга, бассейнда йөзәргә ярата. Ләкин ишетмәве аңа проблемалар тудыра. Она умненькая, Настя все понимает. Настя барысын аңлый, ләкин укытучыны төгәл ишетми. Бу уку процессын бик акрынайта. Укуда артка кала. Шулай да ул 1 сыйныфны уңышлы гына тәмамлады. Настя игезәкләр сыңары. Алар билгеләнгән вакыттан алдарак 26 атналык чагында ук туган. 2 сабыйга да церебраль паралич диагнозы куелган. Настяның ишетү белән дә проблемасы бар. Гадәти ишетү аппараты аңа туры килми, чөнки алар кызга кирәкле тавыш кишлыгын тәэмин итә алмый. Она занимается сурдопедагогом, это очень важно. Ул сурдопедагог белән шөгыльләнә, бу бик мөһим. Сурдопедагог аңа сөйләм күнекмәләрен формалаштырырга булыша. Әмма киләчәктә эшлисе эшләр күп әле, ә без тәкъдим иткән ишетү аппараты заманча ул кызга ишетергә мөмкинлек бирә. Мондый аппаратны алмасалар, Настя сөйләшергә дә өйрәнә алмый. Ишетү аппараты 496 мең сумнан артык тора. Гаиләнең шул кадәр акчасы юк. Без бергәләп булыша алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрүдә җитә. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Гайзилә Батырханова, Ангелина Морозова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.